Мне, конечно, вот корыто пармелыс образовался. Не кино за тогда. Вот Евшева, тогда, Чаджева, тогда, а тато не кино тогда, куда са пармелова слома. Муля се название, чем сочетый маш. Пармаю. Вот мне вырезал мужичок, вроде вершина фарм, так, гижи. Пармаю. В 15 году я себя вырезал султаты. Это самое вылын место вроде Кочевского района. То деревенская морда. Мужики стали, что мы же, Самые первые семьи вот керли, немец меня просто идолы. Вова идолы. Вот я вырезал, потом Мадика, Куймата. И вот с молодых лет это керли, что мечтал Мика Буракерна. Мечтал. И вот годами вот мы поняли вырезать. Мен шетится участок, если вот гектар. Вот под парк Секери Муса. Джал это трактор, 35 лет, колесный трактор излун. И вот мне межая светлоты, что видят ли пояслах, что мы подойдут идолы Секерна. А потом вояли, вырезывал. Рисуй там еще до пота лица колок. Это керно. Врезывать. Мне 8 класс еще учитель се врезывал. Фигурка з охотника за сечин. Животные. А потом до 36 лет, только помню, вот это дьяволы се керно. Лешие керли. Сичмисни, конечно. Ну вот это в 90-х годах была перестройка, да, Оланса думали вели, нам легче мы легче пятися. Потому что мячем легвели, а то ужалан день года что-то. В 12 году это чудный карнавал, это целое поле очень веселились. Празднуется два дня. Вот решили мыться солдатный верхом, это ужина. Вердела. Течин кериса лабиринт, желание угадывать. А вот это мне гости по строить здание. А меня главный стражник это вроде как бы. Ну, солдаты посадили дна. Это в 96 году мы помнили строительство. Достроить не кидал верм. У меня это малая родина вроде как бы. Вот, а что родина, каждый должен любить. Когда наша школа жизненное пространство се укращать. Кто-то Байден, кто чули, что пригодился, вот не так они стараются, керну еще, такая молодика, идолиса. Красная девица, да, разгулялась, ой, разгулялась, да, забавлялась, разгулялась, да, забавлялась, ой, забавлялась, да, в росе косе, забавлялась, да, в росе косе, ой, в росе косе, да, ленты алые, в росе косе, да, ленты алые, ой, ленты алые, да, Внука, если должна чики исчез, ленточки на басыльчик, костюм если меня ще Анна Ивановна. Мне вермам корна Ивана, слышите, вермас ще не имела материал, а чес вурас, кинково цала вышивайтна. Неделя нас мне это там кукиш, репетиция свела. Соос мешает учеба, потому что мы аж не хотим сейчас ветлотнуто. Меня вся в радости. И карты мы как хочешь, ты аджам время сейчас в любом случае.
Большого часа миян понда буддыста, миян борт, ми татын чужима, будемима, олам татын. Вот, вот там компермятский костюм мезан. Ми вела там иностранный язык, школа, второй класс. Но сиджем вела там уже и комик. Получается, вела там не куим, миян им интернет кучас. Ми будем колам телефон, мезан сиджа, народ нас ми там тача. Потому что меня все глинчи, это культура селепты, намучал на буденство, что буденство это что хочет, а все мы еще компермякти, и что не ашни с традицией с один берегитана. Ну, локта челять пура, пондор чamba шумно дает тяну. Пура, готовить чама, давайте вот там репетиция прокирама. Блушка там що розкола колеса, песняться. Всі важені коді бачила, всі полтори тама. Шористо лакеледа, верещала келеда, йоко, кода, йоко, ківє, верещала келеда, пікурісна зора леда, йоко, кода, йоко, ківє, пікурісна зора леда, білайном серця леда, йоко, Медвычелятными звонотащими служимся. Годенция важно, потому что это вот и кладоршань. Ми национальность, ми комия, ми пондиса народочинные чины. И, конечно, ми пурсия боится, что вот видите, если ми аншуама 400 лет, ми анкочала 400 лет, и олис ми поселенным селоном бутся 400 лет, и ми анвалися чисто комеш, а бря год дезе, миян аджата село споны чинные, деревня спонса чинного округун миян шо ечажик. Так неужели мия локтам исече, что миян кочаны мышас? И мепона, например, сегодня зубы-то локта. Вот зубы-то, и когда, наверное, когда радейта, вот ащинус, мунус, радейта нашинус, деревня, вуженус, вот мне кажется, вот миян как раз ансамбль с миян сече миокшис. И это, конечно, радейтымса. Это любитым сами вычелядным пуктам нишань. Чтобы юрвемока на скутынка, шелома на скутынка, виранас, кольчуштис вот это ужас, ай мамнус лан именно кыркыша, шуама, обряды, обычаи, соланус. Так, это жоден бур. И раз каджисолку слоас, мы думаете, значит, все равно не себя будьмас, значит, читас не себя ростокса, а ростоку слоас, значит, и уже зласа. Вот, меня сегодня важно. Олам месячем мувулын. Чуть вот мувулын олам, наверное, сильный. Что он загадка чуден? Муз месячем, а чуть скорачу чекта. Потому что аджата Кочевский район с месячем, что меня нашел на обряд ты зимешь, наверное, син. Чечами пернапасын, пета благословечен, быс чане быс, винчане бинне. Муна мы было суала куинво чашка. Боштами бень, варта чурыс берді, кычурыс. Осчег, оскусынчы сидяштиян выннет, могнет, осчег, оскусынчы. Кыжвинда запашкала сыбын кыкы сидяч пашка ты шогыттыз. Аш ентерне берегите, аш он шогал, аш бдысло бур. Кыжвинда запашкала сыбын кыкы сидяч пашка ты шогыттыз. Аш ентерне берегите, аш он шогал, аш бдысло бур. Керим обряд два гветы кыр ме ашчиным вытырнымыз, гыркнымыз, гветам ван и сиджме чисти там все болезнищань, шокщань, но и будес умыльщань. Вот миамкия шуще чариз. Миан предание вылты. Кырьены саджилас чудос,
это куллен кульпиян. То сия аснас чаривнас виясия, а изас кольчик ошта. Но енisen вынес, это галян, изен, тоже кольча. И вот тадыщис сыпыр леджева, и вас считать, чем ян фия шогат мунтанен. Но, конечно, сече кырткыв ледище. Но каждый шоглан им асас кырткыв. И кинлок такшем шоган, вот с шоглаем кырткыв. Это обряды один важ. Миян округан такой кык мужейн, Гаинский музей, Семьян музей, вот чем чарис здесь. Меня вот по наследству мунан семьянас этик тадышень, медик тадышень. И кольчено. Уна отир шуану финно-угорской классы, что мне чудесен предоктез, но вот миян единственный народлан, кому пермяк кесен, шоуш ветлетен ланы, качтылы, например, важ чудской предоктез. Важен с мие корам, шуч от сетен, от саунамика, местно бедаищ, шогищ и миян кольчис сейчас понятие кыджмыжа, что если ми окпона тыдначным предоккеном, важным, то не вермаса мыжина. И каждый праздник, каждый вежалун, шемикан, вот мия шуч ачным важным качтылам. Кычты видят миян челядь было, когда ты да начнешь кыв ачнес обрядес, ачнес шилан кывез, миян куча назурамна. Оджлань, оджлань. Първише шансе кълдима, що чудесата на лиса. Да, видимо се чем же гажаеш лиса силно якто не любите се, но и мен кажет, что миян ле это праздник, считан шумка вун, чтобы оджланен, чтобы не мне вунетно, и чтобы отир саджили се и тъди се вот это маш миян имаш обряд, дез имаш праздник, чтобы тъди се къч оли се отир соджуки, чтобы ние частно продължаем наш оланса, традиция са.
Аккалфак Бүтін дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы 1990 елда барлыкка килә. Ул хатын-кызларның, гаиләнең һәм балаларның тормыш шартларын яхшыртуга дәүләт сәясәтен билгеләү, хатын-кызларга кагылышлы үткен сорауларны, бигрәк тә алар арасындагы эшсезлек проблемаларын хәл итү буенча тәкъдимнәр әзерләү, ана һәм бала хукукларын яклау, күп балалы гаиләләргә ярдәм итү, татар гаиләсен саклау аша татар милләтен үстерү, гореф-гадәтләрне, телне саклап калу, дөнья күләмендә барган икътисади һәм сәяси процессларда хатын-кызларның ролен үстерү максатыннан оештырыла. Безнең Барда районында Аккалфак оешмасы 2016 елда оештырыла. Нурия ханым Исмаилова беренче көннән бирле бүгенгә кадәр оешманың алыштыргысыз җитәкчесе булып тора. Аккалфаклылар тарафыннан районда үсеп килүче буында милли үзаң формалаштыруны, милли мәдәниятне һәм күп еллык кыйммәтләрне торгызуны, саклау һәм үстерү, туган телебезгә ихтирам арттыруны күз уңында тотучы төрледән-төрле чаралар оештырыла. Күңелләргә нур сибәсең, әй Аккалфак! Барда мәдәният йортында узган район Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасының чираттагы чарасы шулай дип аталды. Мәдәният йорты фойесында урнашкан кул эшләре күргәзмәсе белән башланды ул. Милли бизәкләр белән чигелгән сөлгеләр, кулъяулыклар, калфак һәм түбәтәйләр, төрледән-төрле сувенирлар үзенә җәлеп итте. Чара Сараш авылының Аккалфак оешмасы каршындагы вокаль ансамбльнең чыгышы белән дәвам итте. Барда районының Аккалфак татар хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе Нурия Исмаилова да сәламләү сүзе белән чыкты. Нәрсә соң ул? Ни эшлиләр алар бу Аккалфаклылар? Исеме, җисеменә туры киләме аларның? Әлбәттә килә. Ул ханымнар җәмгыятебезгә ниндидер үзгәреш кертергә омтылучан ханымнар алар. Алдагы буыннарга безнең үзләренең гореф-гадәтләрен, ата-бабадан калган барлык түкми-шешми гореф-гадәтләрне биреп, аларны үстереп, балаларын дөрес юлдан тәрбияли торган безнең апалар алар. Шүжде, Әрҗән, Акбаш, Төңгү, Күштәнти авылларыннан килгән Аккалфак оешмасы әгъзаларының чыгышларын да тамашачылар җылы кабул итте. Әтүбән авылының Сылукай ансамбленең иң өлкән әгъзасы Наҗия апа Маматованың иске шәбиюе үзенчәлекле булды һәм күпләрне сокландырды. Биредә балаларның көмеш кыңгырау җыр һәм алтынай бию ансамбльләренең чыгыш ясаулары да юкка түгел. Чөнки балаларны милли рухта тәрбияләү, аның матур кыйммәтләрен түкми-шәшми киләчәк буынга җиткерү Аккалфаклыларның төп бурычы. Һәм бу чараның туган тел җыры белән төгәлләнүе дә моңа ачык дәлил булып тора. Аккалфак Барда районы хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Күштәнти авылында эшләүче әгъзалар аеруча актив. Атна сайын җыелып, чаралар әзерли, кул эшләреннән милли ашлардан күргәзмәләр оештыра. Мен үзем шушы татар иҗтимагый оешмасының 3нче форумында Казанда булган идем. Шуннан соң ошынып кайттым, Аккалфак оештырам дип, Нурия район Аккалфаклар җәмгыятенең җитәкчесе килеп монда җыелыштырганнан соң оешып китте инде. Аның төп максаты дөньядагы бөтен татар хатын-кызларның ролен күтәрү. Шушы максаттан бу. Күштәнтилеләр милләтебезнең кием атрибутикасын тегү-чигү һәм милли ризыклар әзерләү буенча мастер-класслар еш үткәрә. Күргәзмәгә алып килгән кул эшләренә осталарның күпме күз нурлары, күпме күңел җылысы кушылган. Бу Аккалфак оешмасына йөрү күңелне күтәрә.
Буш вакытыңны ничек үткәрергә белми йөргән чакта ансына да файда инде. Үзеңнең белгәнеңне кешеләргә күрсәтәсең инде. Мин үзем бәйләргә яратам инде. Һәрвакыт бәйләү белән пешеренергә яратам. Калфак хатын-кызлар өчен борынгы заманнардан ук бик кадерле әйбер булган. Кызлар кичләр утырып аңа матур-матур бизәкләр төшергән. Ул матурлык, сафлык, осталык символы булып тора. Бүгенге ак калфаклыларга милли рухны саклау эшендә уңышлар телибез. Мондый актив, милли җанлы якташларыбыз булганда, без бу юнәлештә һич шиксез уңышка ирешәчәкбез. Габдулла Тукай исемендәге Барда гимназиясе укучылары арасында беренче тапкыр Мин татар баласы 2019 бәйгесе узды. Һәр милләт кешесе өчен иң матур, иң кадерле тел үзенең туган теле. Барда гимназиясендә үткән чарада да конкурсантлар жюри әгъзаларын татар телендә үзләре белән таныштырды, шигырь сөйләде, җыр һәм бию тәкъдим итте. Мин татар баласы бәйгесе күңел ачу өчен генә түгел, шушы конкурс аша татар халкының йөзек кашы, намусы, киләчәге булган егет-кызларыбызның милли йөзен, гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны саклап калу, телебезгә ихтирамлы мөнәсәбәт булдыру, балаларыбызны иманлы итеп тәрбияләү, гаиләләрдә халкыбызның асыл сыйфатларын күрсәтү максаты белән үткәрелә. Biz bugün Min Tatar Balası 2019 дигән бәйгене үткәрәбез. Бу безнең инде икенче этап. 3-4 сыйныф укучылары арасында бара бу бәйге. Нинди максаттан уздырабыз без моны? Балаларыбыз телне өйрәнсен диеп, телебезгә мәхәббәт уятыр өчен, телебезне саклап калу өчен, иҗади яктан үзләренең сәләтләрен балалар күрсәтте менә бүген. Бийләрдә, җырлыйларда бик матур сөйләшәләр. Бу әлбәттә гаиләдән килә дип уйлыйм мин. Менә татар гаиләсендә тәрбияләнгән бала, ул үз телен дә, үз гореф-гадәтләрен дә онытмаячак. Менә әтиәннәребезгә дә, укытучыларыбызга да бик рәхмәтлебез. Бу бәйге бик ошады. Кызның исеме дә безнең Мәрьям исемне инде, борынгы исем. Мин үзем Татарстаннан булгач, татарча исем атадык инде. Без татар районы булгач, безнең татар телен югалтырга тиеш түгелбездер дип уйлыйм. Татар балалары бит без. Татарлар өйрәнсеннәр, горурланабыз без үзебезнең татар булуыбыз белән. Мин үзем гомер буе горурланып яшәдем үземнең татар булуым белән. Жюри әгъзалары чыгышларны башкару, артистлык осталыгы, иҗади ачышлар, бердәмлек буенча бәяләде. Шулай итеп җиңүчеләр булып үз категорияләрендә 2нче В сыйныф укучылары Нияз Дмитриев һәм Алсу Аптукова һәм 4нче Б сыйныфтан Кәрим Трутнев һәм Самира Юсупова танылды. Матур көн бүген, ачты яз киләч күгел, җырчыклар җырылдаша.